Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Башкалабыз Казанда Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади форумы үз эшен дәвам итә. Бүген әлеге чараның 4нче көне. Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә көн дәвамында пленар утырыш, түгәрәк өстәлләр, конференциялар була. Исегезгә төшерәбез, кичә Россия Ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышы үтте. Аны республика рәисе Рөстәм Миннеханов үткәрде. Форумда катнашучыларны Россия президенты Владимир Путин сәламләде. Аны Россия хөкүмәтенең вице-премьеры Марат Хыснуллин укыды. Президент белгиләп үткәнчә, Россия традицион рәвештә мусульман илләре белән мөнәсәбәтләрне хуплый һәм аларның бәйсез сәясәт үткәрергә, халыкара эшләрдә катнашырга омтылуын бәяли. Шулай ук дәүләт башлыгы төрле өлкәләрдә республика казанышларын белгиләп үтте. Форум үз эшен 19 майга кадәр дәвам итә. Болгарда ислам динен рәсми кабул итүгә багышланган изге Болгар җыены 19 майда уза. Әлеге бәйрәм инде күркәм гадәткә әйләнде һәм ел сайын бөтен Россиядән һәм чит төбәкләрдән меңләгән кунакларны үзенә җыя. Чарада киң программа каралган, алар арасында һөнәрчелек эшләнмәләрен, Шамаил күргәзмәсен, мусульман товарларын һәм ислам әдәбиятын тәкъдим итү кебекләре дә бар. Быел изге Болгар җыены Россия ислам дөньясы 15нче халыкара икътисади форумының мәдәни программасы кысаларында була. Җыенда милли тормыш һәм дин 14нче бөтен Россия татар дин әһелләре форумы катнашучылары да чакырылды. 19 май көне изге Болгар шәһәрендә изге Болгар чарасы да узачак һәм әһәмияте шунда килгән кунакларыбыз анда катнашачак һәм әлбәттә Диния назарат тарафыннан гаилә елы дип игълан ителгән иде. Шушы хаҗга 3 гаиләгә иншаалла бушлай хаҗга юлламаны тапшырачак. Шуңа күрә дин кардәшләребезне дә, милләттәшләребезне дә изге Болгар шәһәрендә 19 май көне көтеп калабыз. Рәхим итсеннәр. Шушы көннәрдә әдәбият галиме, профессор, Россияның һәм Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Хатип Миннегуловка 85 яшь тулды. Шул уңайдан Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына аны котларга каләмдәшләре, язучылар җыелды. Галимнең юбилей чарасы турында алдагы язмада. Казан Федераль университетының аксакалы. 57 ел инде ул студентларда татар әдәбияты дөньясына мәхәббәт уята, бәяләп бетергесез кыйммәтле белемнәрен бирә. Хатип Миннегуловны 85 яшьлек юбилее белән котларга галимнәр, язучылар һәм аның иҗатын сөючеләр җыелды. Бөек шигърияткә, урта гасыр татар шигъриятенә син, Хатип бабай, безне алып кирдең һәм biz аңладык. Аннан чыгу юлы юк. Рәхмәт. Тынгысыз йөрәкле милләт язмышына битараф була алмаган Хатип Миннегулов дәреслекләр яза, гыйльми эшчәнлеген хәзерге көнгә кадәр алып бара. Иң беренче чиратта мин аңа ихлас күңел белән рәхмәтемне әйтәсем килә. Тарихка, мәдәниятка, туган телебезгә мәхәббәт уятучы ул Хатип бабай. Бүгенге көндә дә менә әйтергә кирәк, ул bir кайчанда битараф түгел, ул күңеле белән яшь. Һаман иҗат итә китаплар, менә 2 китабын бүләк итте, укып барабыз, сорый укыдыңмы, юкмы дип кызыксына. Сәхнәдән бер артлы Хатип бабай турында җылы сүзләр, матур хатирәләр яңгырый. Худайның рәхмәте киң, һәм аның рәхмәтенең бер чагылышы ул да булса, безнең Хатип бабай Миннегулов бар. Шул зур, бөек дәрәҗәдәге галим. Худай һәр милләткә дә мондый зур рәхмәтне бирмәгән. Һәр милләтнең дә андый зур, бөек шәхесләре юк. Халкыбызның асыл ташлары, зыялыларыбыз. Хатип бабай Миннегулов кебек кешеләр, халкыбызның иң кадерлесе. Миләүшә Мусина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Яшьтән үк хезмәт белән тәрбияләнеп үскән балаларның киләчәге дә өметле булыр дигәннәр. Бу сүзләр Апас районының Урта Балтай авылы мәктәбе укучыларына бик тә туры килә. Биредә мәктәп коллективы укучылар белән берлектә теплицада эшли. Монда алар төрле үсентеләр, яшелчәләр һәм чәчәкләр үстерәләр. Белем һәм хезмәт белән атлаучы укучылар турында алдагы язмада. Урта Балтай мәктәбе теплицасында чып-чын җәй. Монда үсентеләрнең нинди генә төрләре юк. Биредә тирә-якка хуш ис таратып, ям биреп утыручы аллы-гөлле чәчәкләр, яшелчәләр үстерү белән шөгыльләнәләр. Мәктәп директоры Резида Сәләхова һәрчак эзләнүчән
яңалыкка омтылучы җитәкче. Балалар белән менә төрле сораштырулар үткәрәбез бит инде килгән кешеләр белән авыллардагы апа-абыйлардан алар сораштыралар, нинди чәчәкләр сезгә күбрәк ошый дип. Менә аларның күбесенчә безнең сораштырулардан чыгып караса, кызыл һәм ак төсләргә басым ясыйлар. Урта Балтай мәктәбендә быел яңалык та бар. Биредә агрокласс ачыла. Аның аша белем йортында факультатив дәресләр үткәрелә. Балалар теплицада үзләре эшли. Мин кечкенәдән үк чәчәкләр белән шөгыльләнергә яратам. Без теплицада төрле чәчәкләр утыртабыз. Һәр елны төрле үсентеләр чәчәбез. Ак, кызыл, шәмәхә, ал петуниялар яраннарның матурлыгыннан күзләр камаша. Биредә шулай ук мәктәп яны тәҗрибә кишәрлегендә үстерү өчен помидор, борыч, кыяр һәм башка яшелчәләр дә бар. Алар елда мул уңышлары белән шатландыра. Гөлназ Вәлиева, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Орша район мәдәният йортында Рамил Курамшин исемендәге республика күләм гармончылар һәм баянчылар бәйгесе булып узды. Ул Орша педагогика колледжында 2007 елдан 2 елга бер тапкыр уздырылып килә иде. Рамил Курамшин иҗатына багышланган бәйге районда быел 9-нчы тапкыр оештырылды. Бәйгедә республика районнарыннан гармончылар катнашып, үз осталыкларын күрсәтте. Оршадан Фәннур Хәсәнов репортажы. Әлеге бәйге башта Орша педагогика колледжында үтте. Соңгылары катнашучылар саны арта, географиясе дә киңәя барган сайын район мәдәният йортында оештырыла башлады. Ни өчен ул бәйге Оршада оештырыла? Аның үз тарихы бар. Орша колледжында эшли башлагач, Оршаның колледжның иң яхшы баянчысы дигән конкурс ачарга туры килде. Шунда bir-iki тапкыр без моны уздырдык. Шунда билгеле булды. Барысы да диярлек Курамшинның әсәрләрен уйныйлар. Уйныйлар. Шуннан соң мин уйлап куйдым. Бу Рамил Курамшин исемендәге конкурс бәйге була түгелме соң? Район җитәкчелеге хуплап ала һәм Орша районында Рамил Курамшин исемендәге баянчылар һәм гармончылар республика бәйгесе барлыкка килә. Быелгысы 9-нчы тапкыр. Бүген үтә торган конкурс менә шул яктан аерылып тора башка конкурслар. Монда килеп нәрсәдер алып китергә, нәрсәгәдер өйрәнергә, менә ничек уйнарга мөмкин, менә башкалардан үрнәк алып, аның төп максаты Рамил Курамшин калдырган репертуарларны югалтмаска. Авылларда гармон тавышы ишетелми, моң бетә диючеләр бар. Әлеге бәйгене караганнан соң бу фикер белән килешеп булмый. Сәхнәдә бөтенләй бер мөһим, ул комплекс шикелле бер. Сәхнәдә уйнаган вакытта художественный образ, артикуляция дигән бер техник яктан карыйбыз инде. Ничек бармаклары селкенә. Баштагы чорда күллият күләмендә генә башланган конкурс хәзер инде республика күләменә чыгып, яшь баянчыларга әйтеп бетергесез зур этәргеш бирә. Шушы гади музыка училищесын тәмамлаган Рамил Курамшинның әсәрләрен бүгенге көнне 13 дөнья күләм халыкара конкурс лауреатлары уйныйлар. Берсе аның бүген безнең арада утыра Айдар Валиев, икенчесе Рәҗәп Шәйхетдинов профессор, өченчесе Әбүзәр әфәндебезнең консерваторияның профессоры, Алик Шаров Ленинград филармониясы, Урал триосы, Орел триосы. Менә шушында әйтәсе килә, шушы әпипәне Россиянең Гридин оркестры уйный. Менә аның шиге юк музыканың. Бәйге дәвамлы булсын, гармон баянның моңлы тавышы бер вакытта да тынмасын диясе генә кала. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бу тормышның тәмен татып яшим. Һәр мизгелен тоям гомремнең. Ходам биргәненә шөкер итәм. Мин нәфесле кымсыз түгелмен. Кая барсам шунда дуслар табам, кулларымны сузып күрешәм. Өлешемә тигән өлешемне җан дусларым белән бүлешәм. Бу тормыштан күпне өмет итмим. Җирдә яшим икән, шул җитә. Бүгенгесен исән мин үтсәм, алда мине яңа көн көтә.
Яңа көнгә кірфік қаққан сайын, рәхмәт уқим яшәү яменә. Бір кайшанда битараф булмадым, шөкер шит кешеләргә менә. Мине дошман күрүчеләр бардыр, минем булмады дошманым. Аклык алып яшим һәр көнемә, күңеленнән якын дусларның.